Әлмәттәге мәдәният учреждениялары ковид госпиталена яңа ел бизәкләре, төрле уенчыклар бүләк иттеләр. Район мәдәният йорты, туган якны өйрәнү музее һәм картиналар галереясы хезмәткәрләре сәламәтлек кор бөртекләре дип исемләнгән акциядә катнашып, госпитальгә үзләре ясаган 500 бәйрәм бизәге тапшырды. Кор бөртекләре, чыршылар, бизәү әйберләре. Мәдәният хезмәткәрләре яңа елга бизәү әйберләрен госпитальгә тапшырды. Биредә ковидтан, пневмониядән дәваланулар. Уенчыкларны мәдәният хезмәткәрләре үз куллары белән ясаган. Частичку с души вложили в эти. Бизәү әйберләрен бар күңел җылыларын салып ясадылар. Чыршылар, кар бөртекләре барысы да күз явын алырлык матур. Алар авыруларның кәефен күтәрер дип ышанабыз. Мәдәният хезмәткәрләреннән бүләкләрне район үзәк хастаханәсенең өлкән шәфкать туташы кабул итте. Ләйсирә Җәлалова аларның авыруларга да, медицина хезмәткәрләренә дә бик ошавын әйтте. Хочу сказать слова благодарности. Мәдәният шәһәр музее хезмәткәрләренә безгә бүләк ясаулары өчен зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Бу авыручылар өчен бик авыр вакытта, пандемия чорында рухи теләктәшлек билгесе. Чыршылар, матур итеп бизәлгән кабинетлар аларның кәефен күтәрә, тизрәк терелергә булыша. Сәламәтлек кор бөртекләре акциясендә Әлмәт районының 50 мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе катнашты. Алар тарафыннан барлыгы 500-гә якын яңа ел бизәкләре ясалган. Выполняли снежинки, изготавливали елки. Кар бөртекләре, матур итеп бизәлгән чыршылар барысының да күңелләренә хуш килер дип уйлыйбыз. Барлык әйберләрне кул астында булган материаллардан ясадык. Бу яңа елны госпитальдә каршылаучыларга зур бүләк булды. Алар бәйрәм алдыннан төшенкелеккә бирелергә тиеш түгел. Госпиталь бинасын медицина хезмәткәрләре үзләре бизи. Яңа ел төрендә аларның кайберләре госпитальдә кизү тора, авырулар белән бергә яңа елны каршылыйлар. Барысында авыруларның тизрәк дәваланып чыгу өмете берләштерә. Фарис Мөхәммәтов, Рената Сәйдгәрәева, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.